Фидакарлар, туган телнең киләчәген кайгыртып. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Микрофон алдында Раил Садри. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Гомерләрен татар теле һәм әдәбиятын, башка фәннәрне татар телендә укытуга багышлаган, балалар күңелендә туган телгә мәхәббәт тәрбияләүче мөхтәрәм укытучылар һәм бакча тәрбиячеләре турында сөйләвебезне дәвам иттерәбез. Студиябызның бүгенге кунагы 13-нче татар гимназиясенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы, шулай ук 2023 елгы Бөтен Россия иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесе җиңүчесе Шәгәрәева Алина Илсур кызы. Хәерле көн. Хәерле көн. Без сезне үзебезнең студияда күрүгә бик шатбыз. Әлбәттә, менә шушындый дәрәҗәле кунаклар килүгә икеләтә шатбыз. Иң беренче әңгәмәбезне әлбәттә сезнең гимназия һәм гомумән андагы татар теленә булган мөнәсәбәт турында сөйләшүдән башлыйк. Безнең татар телендә белем бирүче 13-нче гимназия Казанның Яңа Савин районында урнашкан. Һәм бездә әлбәттә инде фәннәр татар телендә алып барылу белән бер рәттән тәрбия эше дә татарча алып барыла. Бигрәк тә нәрсәсе белән безнең гимназия игътибарга лаек, бездә гаилә мөхите хөкем итә. Шуңа күрә әти-әниләр инде балаларын безгә алып килгәндә шуңа да игътибар итәләр. Без дус, тату бер гаилә кебек, ул кадәр зур түгел безнең гимназия, балалар саны да 370 тирәсе генә. Шуңа күрә бер-беребезне белеп, һәр баланың әти-әнисен белеп, бер зур гаилә кебек дус, тату яшәп ятабыз. Гимназиядә барлык укучылар да татар теле дәресләренә йөриме? Бездә татар балалары белән бер рәттән әлбәттә инде бүгенге көндә башка милләт балалары да белем ала. Әмма шуңа да карамастан, хәзер бит инде беләсез, татар телен сайлап уку мөмкинлеге бар әти-әниләрнең. Бер генә әти-әнинең дә без татар телен укымыйбыз, безгә татар теле кирәкми дип әйткәне юк. 100% безнең бөтен балалар да татар телен өйрәнәләр. Алина, белүемчә, инде 15 елдан артык татар теле укытасың бит. Һәм әле хезмәт юлын башлаган вакытта үз туган авылыңда, туган якларыңнан башлагансың икән, Спас районыннан. Менә Казанга килгәннән соң ниндирәк иде мөнәсәбәт һәм синең үз эшеңә карата мөнәсәбәтең үзгәрмәдеме? Бу сорауны еш кына ишетергә туры килә. Авыл мәктәбеннән күчеп килү ничегрәк булды, катлаулы булдымы дип. Әле монда бу сорауны биргәнче ачыклык кертеп үтәсе килә. Син бит университеттан соң кире авылыңа кайтып киткәнсең бит. Менә монсы ничегрәк булды? Анда укытучылар җитешми идеме? Яки син максатчан рәвештә белем алган идеңме университетта? Бу очраклыгына килеп чыкты, дөресен генә әйткәндә. 5 ел әти-әнидән ерак булып, читтә белем алганнан соң ничектер үзеннән үзе авылга кайтасы килде. Ул вакытта авыл мәктәпләрендә чит тел укытучыларына ихтыяҗ зур иде. Минем әле тагын бер белгечлегем инглиз теле укытучысы да. Шуңа күрә үземнең һөнәри эшчәнлегемне мин инглиз теле укытучысы буларак башлап җибәрдем. Үземнең туган авылым белән бер рәттән берничә күрше авылга да йөреп укытырга туры килде. Беренче елларны инде инглиз телен, аннан соң инде инглиз теле белән бер рәттән татар теле һәм әдәбият дәресләрендә алып бара башладым. Ләкин кызганычка каршы инде күп кенә авылларда да шундый хәл күзәтелә, балалар саны кимү һәм инде мәктәпләрнең әкрен генә ябылуга таба баруы. Шуңа күрә инде үземнең иҗади һәм һөнәри үсешем өчен шәһәрдә башкалада мөмкинлекләр күбрәк булуын аңлап, мин мәркәзебез Казанга юл тоттым. Монда килгәч, әйтеп үткәнемчә, гимназиядә үз урынымны табу авыр булмады, чөнки безнең коллективта әллә ни зур күп кеше түгел, зур коллектив түгел, 20-23 укытучы чамасыбыз. Алар шунда ук мине күреп алдылар, якын иттеләр һәм шулай матур эшләп киттем. Аллага шөкер. Әле мәктәпкә менә Казанга килгәннән соң гимназиядә син димәк инде татар телен алып бара башладың. Гимназиядән беренче көннән үк татар теле һәм әдәбият укытучысы мин. Ничәнче елда булды бу хәл? 2012 елда. Һәм инде 2012 елдан соң без еш кына шулай сөйләшәбез. 2017 ел турында да фикер алышабыз. Шулай никадәр мөнәсәбәтне үзгәрткән ел булды бит инде әлеге еллар татар теленә һәм гомумән татар теле укытучыларына. Сезнең мәктәптә бу хәлләр ничек узды? 2017 еллар инде бераз гына безнең татар теле укытучыларының дәрәҗәсен, абруен бераз төшерде дип әйтсәк тә була. Ничектер караш та, мөнәсәбәт тә үзгәрде кебек булып китте кайбер вакыт. Ләкин әйтеп үткәнемчә, безнең гимназиядә бу хәлләр тыныч кына
аңлап, әти-әниләрнең аңлап кабул итүе белән үтеп китте. Гаризаларны язганда инде әти-әниләр барысы да без татар гимназиясенә килгәнбез икән, димәк, балабыз нинди генә милләттән булуына карамастан татар телен өйрәнсен дигән теләктә булдылар. Менә ата-аналарның шулай аңлап килүе бу инде гимназия җитәкчелегенең ниндидер эш алар белән яхшы мөнәсәбәтләрдә булуын күрсәтәме? Әйе, гимназиябыз җитәкчелеге, димәк, һәрвакыт ул инде безнең гимназиядә татар телен, татар мөхитен үстерүгә, камилләштерү юнәлешендә эш алып барды һәм бүгенге көндә дә бу шулай. Татар мөхите дип әйтеп үттем бит инде безнең гимназиядә һәм инде тәртип ягыннан да бу теге татарча гына өйрәнсен дип тә килми инде күбесе әти-әниләрнең менә шушы тәртип һәм инде безнең балаларның башка күп кенә мәктәпләрдән укучыларның аерылып торулары да аларны җәлеп итә. Biz başka, үзебезнең гимназияда укучы башка милләт балаларына, аларның гореф-гадәтләренә, аларның төрле милли чараларына да игътибар итәбез. Бәлки шулда аларның игътибарын җәлеп итә торгандыр. Бездә ноябрь аенда халыклар бердәмлеге көне, февраль аенда туган телләр көнен без барлык милләтләрнең дә туган телен һәм милли гореф-гадәтләрен, бәйрәмнәрен искә алып, бергәләп күмәк шундый милли фестиваль рәвешендә билгеләп үтәбез. Монда бөтен гаиләләре белән башка милләттән булган балаларның да әти-әниләре, бөтен гаиләләре белән килеп, бик матур, шундый зур бәйрәмнәр үткәрәбез. Бәлки менә шулда игътибарларын җәлеп итә торгандыр. Алар аны күрә, белә, аның турында ишетеп белүчеләр бар бит инде бит. Әйе. Күбесе бездә менә димәк беренче балалары инде зур үсеп, бүгенге көндә инде үзләренең балалары булганнар да үзләренең балалары монда алып киләләр һәм гаиләдән 2-3 бала укучы гаиләләр бездә. Һәм менә соңгы зур җиңүең ул да булса 2023 елны бөтен Россия ел укытучысы конкурсында бүген син финалда иң яхшы татар теле һәм әдәбият укытучысы буларак танылгансың Россия күләмендә. Катнашу авыр булдымы, кыен булдымы? Аның нинди үзенчәлекләре бар катнашкан вакытта? Нишләргә кирәк инде? Шулар белән таныштырып үтсәң иде безне. Инде мәгълүм булганча минем бу бәйгедә инде беренче генә катнашуым түгел. 2020 елда мин инде бер кат үземне сынап караган идем. Ул вакытта шәһәр күләмендә 3нче урынга ия булган идем һәм инде республика дәрәҗәсендә мин номинациядә җиңүче булдым. Ләкин менә инде шунда шул вакытта мин яңадан бер әйләнеп кайтырмын, берникадәр тәҗрибә туплагач, үземне тагын бер кат сынап карармын дигән теләк белән киттем ул вакытта. Һәм 3 ел дәвамында бик күп әзерләндем, семинарларга бик күп йөрдем, үз белемемне күтәрү өстендә эшләдем. Һәм инде менә бу әлеге бәйгедә бу ел катнашуым ул инде максатчан катнашу иде. Һәм инде бу юлы инде мин катнашу теләге белән түгел, җиңү максаты белән катнаштым. Һәм җиңдең дә. Аллага шөкер. Ахырда шундый уңышлы булды. Һәм моңа нинди көч сарыф итәргә кирәк? Нәрсәләр эшләргә кирәк? Бу бәйге әлбәттә бик күп көч таләп итә торган бәйге. Беренчедән монда теләк булуы бик мөһим инде. Теләк булса беләк шыдар дип инде мин баштан ук шуңа тотындым. Әлбәттә бик күп көч бу психологик, мораль яктан да йокысыз төннәр, әзерләнүләр, булар барысы да инде теләк көчле булганда гына моңа шыдап түзеп, сабыр итеп, үз дигәнемә ирешәм дип дигән теләктә торсаң инде булар барысы да әкрен генә уза. Үземә ышаныч та бар иде инде бу юлы, теге юлдан аермалы буларак, һәм инде максат, теләк, белем, тәҗрибә инде әлбәттә. Бераз гына эшкә кухнясы белән таныштырып китсәң иде, нишләргә кирәк анда катнашучыларга? Нинди этаплар аша узарга туры килә? Этаплар инде алар безнең район һәм шәһәр этабында да билгеле бер шулук этаплар дисәк тә була, ләкин инде алар һәр этапта үзгәрә тора бит инде, темаларда, аудиторияда үзгәрә тора. Дәрес бирәбез иң беренче, димәк, башка мәктәп укучылары, үзең таныш булмаган укучылар белән дәрес бирәбез, дәрес күрсәтәбез. Бу инде каядыр 25 минут, каядыр 35 минут булырга мөмкин. Дәрескә, димәк, әйбәт итеп жюриларның игътибарын җәлеп итәрлек итеп методик яктан дөрес төзелгән булырга тиеш дәрес. Балалар белән уртак тел таба белергә кирәк. Алар өчен дә бит әле монда син чит ят, нидер апакырда дәрес алып бара. Димәк, моңа да зур игътибар итәләр. Әлбәттә, әйбәтләп алдан әзерләнергә кирәк. Һәм инде дәреснең темасы да бик зур роль уйный. Отышлы тема булса бит инде дәресне оештыру да җиңелрәк, балаларны кызыксындыру да җиңелрәк. Аннан соң шул укучылар белән сыйныф сәгате яки дәрестән тыш эшчәнлек үткәрәбез, күрсәтәбез инде без. Һәм инде укучылардан башка тагын методик остахана һәм мастер-класс дигән этаплар да бар. Монда инде укытучы үзенең һөнәри
тәҗрибәсе белән уртаклаша, үзенең эшендә кулланган иң отышлы алымнарны күрсәтә. Менә сине җиңүче иткән дәрес ул кайсы темага үткәрелгән иде? Республика этабында инде бу безнең соңгы этапта дип әйтик, бу Мөхәммәд Мәгъдиевнең без 41-нче ел балалар әсәре иде. Мин бу ел иң баштан нокта әдәбият алам дидем һәм инде район этабыннан башлап республика этабына кадәр үз сүземә тугры калдым. Мин бу ел әдәбият дәресләре үткәрдем. Ни өчен әдәбият? Чөнки бүгенге көндә бит инде беләбез аның актуаль әйбет әдәбият. Һәм сәгатьләре дә кимрәк дип беләм мин әдәбият дәресләренең. Менә шушы әсәр, гомумән менә син сайлаган тема ул укучылар өчен кайсы ягы белән кызык дип уйлыйсың? Теманы инде безгә сайлау мөмкинлеге ул кадәр зур түгел. Без укытучының үзенең тематик календар тематик планы буенча бәхетеңә инде нинди тема туры килә. Шуңа әйтәм бит, теманың отышлы булуында укытучы өчен зур плюс инде ул. Монда инде ләни сайлау мөмкинлеге зур түгел. Бер тема алга, бер тема артка һәм инде бүгенгесе шул көнгә нинди тема туры килә, укытучы шул теманы алырга мәҗбүр була. Бар тик инде шул татар телеме, әдәбиятмы һәм нинди сыйныфта укытуын гына инде үзебез сайлыйбыз без. Ни өчен әдәбият? Чөнки миңа, менә белмим, ничектер әдәбият күп якынрак кебек. Үзем дә теге шигырьләр язганга, шигъриятны яраткангамы, мәктәптә укыганда ук миңа әдәбият якынрак иде. Һәм инде 41-нче ел балалар Мөхәммәд Мәгъдиевнең әлеге әсәре туры килү миңа сөендем дип әйтергә кирәк, чөнки мин аны бик остагына быел бит инде безнең илебездә педагог һәм остазлар елы дип игълан ителгән, һәм мин аны бик остагына укытучылар һөнәре белән бәйләп, уңышлы гына, әйбәт кенә, матур гына йөреп чыктым. Бик зур исем бит инде синең өчен, һәм гомумән шушы Казандагы мәктәптә, татар гимназиясендә шушындай исемгә лаек укытучының эшләве шулай ук мәктәп эчендә бер дәрәҗәдер. Менә иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы ул нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Бүгенге көндә инде, димәк, еш кына ишетергә кирәк, туры килә шундый сорауны да укытучының абруе һәм гомумән татар теле укытучысының абруе дип инде. Ул нинди булырга тиеш, укытучының абруен күтәрү өстендә нәрсә эшләргә тиеш дип. Миңа калса, укытучының абруе күп очракта, димәк, үзеннән тора. Һәм инде татар теле укытучысы ул беренче чиратта инде милләт сакчысы. Без, димәк, башка укытучылардан аермалы буларак безнең әле тагын өстәмә тагын бер миссиябыз бар дип әйтим инде, без туган тел сагында торабыз. Һәм инде укучыларның күңеленә шушы кыйммәтләрне дә туган тел һәм мин туган телне милли үз аң белән бер бөтен итеп карар идем мин. Аларның үз милләте белән, үз туган теле белән горурлык хисләрендә, димәк, без укучылар күңеленә салабыз. Шуңа күрә татар теле укытучысы ул бар яктан да үрнәк булырга тиеш. Беренче чиратта үзенең, димәк, шәхси сыйфатлары белән балаларны яраткан, үз һөнәрен яраткан тугры фидакар зат туган тел укытучысы бүгенге көндә. Һәм бар тик шул чиракта гына без балалар күңелен яулап ала алабыз. Димәк, ул ниндидер бер профессия гына түгел, зур миссия итеп карала синең тарафтан. Миңа калса шулай, бүгенге көндә мәктәптә укытучылык эшен профессия итеп кенә караган укытучылар инде ул эшләп бетә алырлар микән мәктәптә? Мәктәптә, димәк, укытучы һөнәрен үзебез сайлаган язмыш дип әйтәбез бит инде. Бу бер җаваплылык, бу бер миссия. Менә шулай итеп караган укытучы, әлбәттә, димәк, үз һөнәрен 100% ул инде оста башкарачак. Инде һөнәр итеп кенә, бу эш итеп кенә караган укытучылар еш кыналар мәктәптә тоткарланмыйлар. Һәм синең 15 ел тоткарлануың шул турыда сөйли торгандыр инде хәзерге вакытта. Мин үземне, димәк, үз урынымны таптым дип саныйм. Мин, Аллага шөкер, мин бу яктан бик бәхетле. Миңа рәхәтләнеп иҗади эшләрлек мөмкинлек бар. Һәм мин теге бер урында гына тукталып тора торган укытучы түгел. Мин һаман эзләнүдә, мин бик күп төрле бәйгеләрдә катнашырга алынам. Укучыларым белән әлдән-әле төрле проектларга катнашабыз. Шуңа күрә мин үземне бу яктан бик бәхетле дип саныйм. Менә без әйтеп үттек педагог һәм остаз юлы дип. Менә синең тормыш юлыңда остазлар кемнәр иде? Мин ниндидер билгеле бер укытучыны гына остаз дип аерып күрсәтмәс идем. Гомумән, бүгенге көндә менә инде мин хәзер үземдә тәҗрибәле укытучы буларак артка борылып карыйм үземнең мәктәп елларына. Бәлки берәр укытучыгыз сезгә укытучы булырга ниндидер бер этәргеч биргән дигән сорауларны да ишетергә туры килә. Алай дип әйтмәс идем, укытучы булам дип болашактан хыялландым димәс идем мин. Бу ничектер очраклы үзеннән үзе килеп чыкты шулай. Ләкин инде менә бүген шактый тәҗрибәле укытучы буларак аңлыйм, укытучыларым, димәк, безгә авыл мәктәбендә генә укысак та бик төпле белем һәм
дөрес тәрбия биргәннәр икән. Һәм инде ул вакытта әле укучы булганда бит инде күп нәрсәне аңлап бетермисең, бәлки каядыр инде төрлечә үзеңне тоткансыңдыр инде укучы бала, кайбер моментларда димәк киреләнгән очракларда булгандыр. Ләкин бүгенге көндә мин укытучыларымның барысында шундый якын итеп, зур ихтирам белән искә алам. Алар чыннан да шун укытучылар булганнар һәм безгә ныклы белем биргәннәр. Университетта вакытта? Университетта вакытта шулай остазлардан уңдым дияр идем. Да безнең шит телне дә бит инде без авыл мәктәбендә шит телне өйрәнмичә килгән балалар. Гуманитар институтка укырга кирдек, нәкъ шул максат белән без шит тел өйрәтелмәде безнең мәктәптә. Юк иде шит тел укытучысы. Шит телне бит инде өйрәнәсе беләсе килә. Һәм әле бәлки беренче нолдан башлап беренче максат әле укытучы булудан бигрәк беренче максат шит телне өйрәнү теләге иде. Һәм инде без алфавит та белмәгән балалар институтка килеп инглиз телен өйрәнә башладык. Һәм инде кыска берничә ай дәвамында без инде 10-11 ел инглиз телен укыган балаларны куып тоттык дияргә була. Һәм инде беренче, икенче курслардан без гомумән тигезләштек, һәм бәлки аларны узып та киттек. Шуңа күрә монда инде бигрәк тә укытучыларның, остазларның роле зур булгандыр дип әйтә алам. Бик таләпчән иде алар, чөнки шит телне өйрәнү ул бик катлаулы, һаман өйрәнү, һаман ятлау, истә калдыру, хәтер, һәм инде укытучыларның таләпчән булуы да зур роль уйнады. Менә син үзең университетта вакытта шит теленә өйрәнгәнсең бит. Хәзер бүгенге көндә башка милләт вәкилләре һәм инде шулай ук безнең татарча белмәгән татар балалары да үзләре дә шит тел буларак татар телен өйрәнәләр. Менә ничегрәк ул чагыштырып караган вакытта син аларны жәллисеңме, яки инде киресенчә жәлләргә кирәк түгел, өйрәнегез дисеңме? Мин инде монда кайбер теге алар өчен катлаулы булган моментларны аңлыйм дип әйтә алам. Һәм үземнең тәҗрибәмә таянып инде ниндидер отышлы алымнар, җиңелрәк истә калдыру, теге образлы ассоциатив истә калдырулар, исә үземнең тәҗрибәмә нигезләнәм инде монда шит балаларга, теге шит тел буларак өйрәнүче балаларга татар телен җиңелрәк бирелсен өчен инде. Инде туган тел буларак өйрәнүче балаларга мин инглиз теле белән параллель уздырам. Шулай ук безнең бит инде кайбер фонетик, грамматик яктан охшашлыклар бар. Менә бу инде аларга беренчедән димәк туган телне өйрәнергә бер мотивация булып торалар, кайвакыт шулай шаккат итеп куялар. Охшашлык бар икән бит, һәм инде инглиз телен өйрәнүнең дә димәк туган телне өйрәнүдә һәм киресенчә туган телне белүнең инглиз телен өйрәнүдә файдасы, нәтиҗәсе, тәэсире бар икәнен күрәләр. Менә тагын үзеңнең тәҗрибәңнән, тәҗрибә сандыгыңнан алып караган вакытта татар теленә өйрәтүдә кайсы методлар, кайсы алымнар бигрәк тә эффектив? Монда ниндидер менә шул алым эффектив дип бер генә нәрсәдер аерып әйтеп булмый инде. Укытучы инде ул иҗат итә. Без һәр дәрескә димәк бит инде эзләнәбез. Һаман бер генә әйбердә ул монда бүген отышлы булырга мөмкин, иртәгә инде бик үк барып бетмәскә мөмкин. Укытучы даими эзләнүдә һәм инде балалардан чыгып, аларның димәк кызыксыну даирәләреннән чыгып, алар белән мөнәсәбәттән чыгып, төрле алымнар, төрле чаралар укытучы инде уйлап таба. Һәм иң мөһиме монда балаларга якын булу. Яисә син балалар белән бер дулкында булсаң, алар сиңа иярәләр, һәм дәрес ул бер тында бик күп күңелле генә, дәрестә булмаган кебек бик тиз генә үтеп китә. Балалар инде апа рәхмәт дәрес өчен дип чыгып китәләр икән, инде бу синең өчен шунардан да зур сөйне, зур бәя юк инде. Менә инглиз телен белү һәм инглиз телен менә шулай чагыштырмача өйрәнү, шулай ук миңа калса зур плюстыр бит. Ике телне. Әйе. Һәм инде укучылар, инглиз теле укытучылар да әйтәм, сезнең укучылар безгә шундый шулай итеп әле чагыштырып, кагыйдәләр дә әйтеп куялар дип, һәм балалар үзләре дә инде моның шактый зур плюс булуын күрәләр, аңлыйлар. Төрле бәйгеләргә әзерләнгәндә бу бигрәк тә ярдәм итә. Төрле чараларга, конкурсларга, конференцияларга әзерләнгәндә шулай ук укучыларга ярдәм итә. Һәм инде үземә дә димәк, әле минем ул чордагы дәфтәрләрем, ул чордагы алынган инде китаплар, җыентыклар, аларга мин әледән һаман мөрәҗәгать итәм. Димәк, алар бүгенге көндә дә актуаль, чөнки тел өйрәнү инде бүгенге көндә дә. Һәм менә син мәктәпкә килеп кергән һәм эшли башлаган чорларда, ул бит инде 2007-2008 еллар, нәкъ менә мин хәтерлим әле инглиз теленә шул кадәр нык басым ясап, хәтта авыл мәктәпләрендә дә, район мәктәпләрендә дә зур игътибар бирә башлаганнар иде. Яңа методиклар барлыкка килеп, яңа дәреслекләр барлыкка килеп, менә моны бүген татар теленә карата да күзәтергә мөмкинме? Укытырга мөмкинлекләр бармы?
Бүгүнкү күндө инде биздин ушулай бит азыр яңа дарслеклер әле яңа окуу асбаплары чыга тора. Шуңа күрә деге татар телин укытырга мөмкинлек юк, дарслеклер юк дип әйтүү бүгүнкү көндө бик зур ялгыш булыр. Асбаплар, мөмкинлекләр, чаралар бик күп. Әледән әле яңара торалар, димәк таләпләр үзгәрә тора, кайдыр инде безнең димәк программа үзгәрә тора, стандартлар үзгәрә тора. Шуларга димәк ияреп галимнәребез Аллага шөкер дәреслекләрен дә, уку асбапларын да җитештерә, өлгертә торалар. Димәк барысы да укытучыдан тора. Монда укытырга мөмкинлек юк дип утырырга безнең хакыбыз юк. Бүтән мөмкинлекләр дә бар, Аллага шөкер. Дәреслекләр үзгәрә тора, стандартлар үзгәрә тора дисең, укытучы куып җитәме менә шулар арасыннан, артыннан? Менә шуңа күрә әйтеп үткәнемчә, инде укытучыга шулай бүгенге көндә зур таләп. Укытучы һәрдаим үзенең белемен күтәрү өстендә, эзләнү, өйрәнү өстендә эшләргә тиеш, чөнки балаларда бүгенге көндә бит инде бик алга киткән дип әйтик инде, фикерләр икенче, аларның карашлары дөньяга икенче, һәм инде без укытучыны кызыксындырырга телибез икән. Буларның барысында алар белән беррәттән өйрәнә барырга һәм заманадан артта калмаска тиеш. 10 елдан артык бүгенге көндә шәһәр мәктәбендә эшлисең, шәһәр мәктәбендә укытасың. Димәк, инде бер сыйныф, бер буын чыгып киткән дигән сүз мәктәптән әйбәт. Нәрсә күзәтергә мөмкин? Аларның татар телен белеп килүләре арта барамы, кими барамы, яхшымы, начармы дигәндәй? Укучылар арасында, димәк, бүгенге көндә әйтеп үттек бит инде, әтиәниләр сайлый дип, сайлау әле ул бер нәрсә. Менә мин татар баласы, мин үз туган телемне белергә телим һәм минем туган телемне белергә тиеш дип уйлаган балалар саны Аллага шөкер арта бара. Алар димәк дәрестә дә үзләре шундый шарт куеп, бер генә русча сүз дә әйтмибез бүген. Кем русча сүз әйтә, мәсәлән, аңа нинди бер җаза бирелә дәрес ахырында, яисә инде кай вакытта аралашырга кирәк булганда укучылар белән чатлар, ниләр бит инде булдырабыз. Анда да катгый таләп, татарча гына язышабыз, беркем бер нинди русча сүз әйтмәскә тиеш дигәнне. Аллага шөкер, шундый буын укучыларыбыз килә. Мин бу укучыларны күрәсем килә Алина. Бар андый укучылар, Аллага шөкер, андый укучыларым бар. Бик сөенеп, бик рәхәтләнеп бергә эшлибез. Алар минем белән горурланалар, мин алар белән горурланам. Без бер-беребезне шулай тулыландырабыз. Менә бөтен Россия конкурсы дидек бит инде, әлеге конкурсны әйбәт, син үзеңнең конкурентларыңны күрдеңме? Алар ниндирәк кешеләр? Без конкурентлар белән нәкъ шушы методика стахана һәм мастер-класс сөйләшләрендә күрешәбез инде бәйгенең сыйныф сәгате һәм дәресне аны жюри гына күрә. Методика стахана һәм мастер-класс этапларында инде без күрешәбез. Бер-беребезнең димәк тәҗрибә уртаклашуын күзәтәбез, димәк катнашабыз, бер-беребезне алай тиген ниндидер көндәшлек ул андый без бит инде укытучылар, бер-бер киресенчә бер-беребезгә ярдәм итү, кирәк чакта бер-беребезгә тәргеш булу, таяныч булу кебек нәрсә бар инде, Аллага шөкер. Бәлки татар теле укытучылары шулайрактыр, белмим, башка номинацияларны әйтә алмыйм, ләкин татар теле укытучылары арасында андый теге дошманнарча көндәшлек юк. Без бер-беребезне ярдәм итәбез бер-беребезгә. Быел конкурста ничә татар теле укытучысы катнашты? Республика этабында 20ләр чамасы иде инде ул. Беренче этаптан соң бер 8-9 укытучы төшеп калды һәм инде соңгы финал эшләрендә без 12 укытучы идек. Һәм бит инде шуннан беренче, икенче урын һәм лауреатлар билгеләнде. Алина, әлбәттә, шушы исем, иң яхшы татар теле һәм әдәбияты дигән укытучысы дигән исем, ул зур казаныш синең өчен. Шулай да гади мәктәптә эшли торган татар теле һәм әдәбияты укытучысының иң зур казанышы нәрсә булырга тиеш бүген? Бүгенге вазгыятьтә. Иң зур казаныш әлбәттә һәм инде бу җаваплылык та дип әйтер идем әле мин. Чөнки менә мин җиңдем дә шуның белән тормыш тукталмый, дәвам итә әлбәттә бу. Синнән бик күп интервьюлар алалар, әйбәт. Бу исемне бит әле. Бу исемне әле аклыйсы, алга таба тагын да зуррак нәтиҗәләргә ирешәсе дигән максат куям үземә. Шуңа күрә бу сезнең өчен иң зур җиңүме дип сораганнан хәтердә, бүләкләү тантанасыннан соң бу сезнең өчен иң зур җиңүме дип әйтәм. Иң зур җиңүләр алда булсын әле. Иң зур казаныш шул инде менә әйтәм бит, укучыларымның мине укытучы буларак хөрмәт итү, әтиәниләрне мине укытучы буларак хөрмәт итү һәм инде берничә еллар үткәч тә шактый менә әйтеп киттегез инде, бер буын укучылар чыгып китте дип. Һәм алар бүгенге көндә дә алар һәм аларның әтиәниләре миңа рәхмәт әйтеп киләләр икән. Укытучы буларак, сыйныф җитәкчесе буларак, менә шунысы инде иң зур казаныш. Менә анысы әллә нинди зур сәхнәләрдәге бүләкләүләрдән дә күңелгә бигрәк якын, бигрәк шундый зур сөенеч тудыра. Менә укучыларның дәрестән чыгып киткәннән соң, звонок шалтырагандан соң,
кыңгырау булгандан соң инде әлбәттә коридорларда татарча сөйләшеп китүләре. Бу казаныш була аламы бүгенге татар теле укытучылары өчен? Әлбәттә, бу да зур җиңү. Безнең һәр шундый теге бүгенге көндә инде бүгенге вазгыятьтә һәр шундый кичкенә генә адымнар да укучыларның татарча сөйләшүе, татарча аралашуы, үзләренең ниндидер социаль челтәрләрдәге битләрендә татарча алып бару, бу да татар теле укытучысының бер зур җиңүе инде. Алина, бүген шушы дәресләрдә булып кына татарча өйрәнеп буламы? Монда мәктәп белән гаилә бер юнәлештә барса, әлбәттә эшнең нәтиҗәсе югарырак булыр иде дип әйтәсем килә. Әлбәттә мәктәп, дәресләр, укытучы инде ул әле бер мәсьәлә, әмма бала бит инде күп вакытын барбер гаиләдә, өйдә үткәрә һәм әти-әни мөнәсәбәтеннән дә күп нәрсә тора. Шуңа күрә менә бу туган телгә булган мөнәсәбәтне, әлеге кыйммәтләрне беренче чиратта гаиләдә салырга тиешләр. Ә мәктәп инде шуны үстерә, камилләштерә. Менә шул чиракта, димәк, эшнең чыннан да инде югары уңай нәтиҗәсе булыр иде, ләкин кызганычка каршы бүгенге көндә бит әле әти-әниләрнең күбесе бу мәсьәләгә җитди карамыйлар. Җитди карату өчен алар нишләргә кирәк? Менә укытучылар әти-әниләрне тәрбияләргә тиешме икән дип. Икенче зур сорау. Икенче зур сорау һәм инде кайвакыт менә балалар исәнләшә белми. Нишләп өйрәтмисез аларны, гафу итегез, мәктәп өйрәтергә тиешме баланы исәнләшергә? Моны беренче чиратта әти-әни һәм үзенең шәхси үрнәгендә. Ә бит әти-әниләрнең күбесе исәнләшә белми. Бүгенге көндә кызганыч бала исәнләшеп керә, әти-әниләр исәнләшми. Шундый чиракларда булгалый, кайвакыт күзәтергә туры килә инде. Шуңа күрә менә бу проблема, бу мәсьәлә бар инде ул. Без балалар белән эшлибез хәлдән килгәнчә. Ләкин әти-әниләр бу уның бит инде хәзер тәрбияләүне ничегрәк. Ансы инде кызганыч вакыт үткән. Алар да кайчандыр мәктәпне бетергән кешеләр бит. Шулай бит. Шулай. Алина, тагын бер мәсьәләгә синең карашыңны беләсе килә. Бүген күп очракта менә ишетергә туры килә. Әти-әнинең әлбәттә вакыты юк бала белән татарча сөйләшүдә. Иң эффектив чараларның, иң эффектив методларның берсе әби-бабай тәрбиясе бит. Тел әби-бабай аша кергә тиеш дип, хәзер инде без гаепне күп очракта әби-бабайга да аудара башладык. Менә син бу мәсьәләдә ничек уйлыйсың? Бу чынлап та шулай булырга тиешме? Әби-бабайлар кызганычка каршы бүгенге көндә үзләре дә вата җимерә, анык белән инде русча сөйләшеп маташалар. Менә ансында бит инде ишетергә туры килә. Татарча сөйләшми бала һәм инде әби-бабай аны аңласын өчен шулай вата җимерә, русча сөйләшә. Белмим инде, монда әйтә алмыйм, бу һәр гаиләнең үзләренең миннән тора торгандыр инде. Балалар белән мөнәсәбәттән тора торгандыр, бәлки русча гына сөйләшсеннәр, комачауламалар белән русча сөйләш дигән шундыйрак таләп микән аларда. Бар шундый гаиләләр, әти-әни русча сөйләшә, ләкин әби-бабай киресенчә баланы татарчага тартырга тырыша, татарча сөйләшеп, телевизордан да татарча тапшырулар күрсәтеп, менә мин шундый гаиләләрне дә беләм. Яисә әти-әни әле тел сагын дәвани тел сагында тора. Кайбер гаиләләрдә кызганыч дәвани дә нишләптер шушы агымга кирип китә һәм инде балалар белән русча сөйләшәләр, вата җимерә. Белмим, анысы инде һәр гаиләнең, һәр буынның үз мөнәсәбәте, үз карашы, алар арасындагы мөнәсәбәттер мәгәен. Синең укучыларың арасында да җәйләрен, менә хәзер җәйге каникуллар бара бит инде, авылда үткәрүче укучылар бардыр, балалар бардыр. Аларның татар теленә мөнәсәбәте авылдан килгәч ничек тә булса үзгәрәме сентябрь аенда? Минем менә укучыларым, алар инде күбесе без алар белән аралашып сөйләшәбез, татар авылларында кайтып йөриләр, дәвани янга, әби-бабай янга һәм инде бераз гына татарчасы йомшаграк булганнарын иптәшләр инде төртеп инде. Ничә елдан бирле авылга кайтып йөрисең инде, кайчан әйбәтләп татарча сөйләшергә өйрәнеп киләсең дип шундыйраклар да бар. Яисә дәваниләр белән татарча сөйләшә дип әйтә алам. Алар һәм инде ниндидер теге начар якка үзгәреш булмый, җәй көне килгәннән соң, каникуллардан килгәннән соң, әле киресенчә дә бәлки авылга кайтып торганнар, дәвани белән сөйләшкәннәр инде, аның әйбәт татарча сөйләшеп киләләр. Безнең тыңлаучыларга, безне тыңлап торучы әти-әниләргә, әби-бабайларга ниләр теләргә мөмкин? Туган тел ул инде кешенең иң якын бер әйбере. Туган тел ул үз әйберең һәм аңа шулай карарга кирәк. Әти-әни дәвани бала күңеленә менә шул фикерне сеңдерә алса кичкенә чагында, бала шуны белеп үссә, күреп үссә әти-әниләреннән, дәванисеннән, ул шул фикерне һәм шул
дәвам итәчәк тормышында да, үз балаларына туган телне өйрәтүдә дә. Ләкин бит белмим, кызганычка каршы менә шундый йөз чөйрү дигән әйбер бар бит инде. Без бит теге чит илдән кергән тенденцияларга, модаларга ияреп, русча сөйләшү, башка теге чит илгә тартылу. Ләкин бит туган телдән башланырга тиеш. Туган тел ул үз әйберең, син аны якларга, сакларга һәм кадерләргә, хөрмәт итәргә тиеш бит инде. Без үз әйберебезгә бит инде сакчыл мөнәсәбәттә бер кешедән урындыртмыйбыз, пычратмыйбыз, чиста сакларга тырышабыз. Туган тел белән кызганычка каршы кайвакыт туган телгә андый мөнәсәбәт юк. Менә шуны аңлатырга, шуны аңласын иде. Әти-әниләр, дәвәти-дәвәниләр. Алина, фикерләрең өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, үзең әйтмешли, әле бу синең яулаган дәрәҗәләрең бүгенге көндә ул зур, тагын да зуррак җиңүләргә бер баскыч кына булып торсын. Без сиңа алга таба да уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, сез фидакарлар тапшыруын тыңладыгыз. Бүген безнең студиябызда кунакта Казан шәһәренең 13-нче татар гимназиясенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Шәгәрәева Алина Илсур кызы булды. Тапшыруны Раил Садри әзерләде һәм алып барды. Режиссер пультында Ләйлә Салахова булды. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашабыз. Исәнлектә, иминлектә кабат күрешергә ясын. Сау булыгыз. Программа Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләнде.